Татарстан президенті қаршындағы татар тілін сақлау һәм үстеру мәсьәләләре комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүзі деген республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Tatar sözü. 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 Tugante imaturte etkem enkemnin de dünyada koplaşabildi çünkügandır arkalı. İngene bu terbilen etkem bisip de kilaven andaratlar buye etkem hikayet silagan itugandır. Her vakitte yerden ben bilesine hiçkineden anlaşırken soğuğum koyulmayın. İtuğantı sinde bulan ingelik tılkandığa yara kağıl deyip uzun hem etkemden kuda. Dünyada ilk imatu umina kuanıyor. Dünyada ilk imatu umina kuanıyor. Kuantında yaşamın kuanında. Tuğan il diyeceksiniz de heykemin tuğan tilde. İlk izgeç hislerimden men tuğan tilde anlatam. Şuna göre tuğan tilde hürmetlimin yaratam. Ey kardeşim, bir hacetsiz kayşak, dilini şunday bozup siliysin. İl kulağın hurlap, halkının ruhun rencitemin deymisin. Miskinlenme, baqi ömür kilgen til baylığın itme kadirsiz. Bir oylasan, ilahi bit, izgi, kişi eytken avaz, her bir söz, hiç mertebe tugil tuğan tilde jin ışına qarab sileşu, küşlü, gurur sileş, kirek iken hakim tiller tırsın künleşip. İrinmesin, tuğan tilinin asıl baylıkların aşarga, biz vayımsız bulsak, şit yat sözler hazinenni ezir basarga. Ana tilini vatıp bozup silep, kişiliğine tüşabit. Kurama dil yaman şiir bulup, yana buğunlarga kuşabit. Kup tillerini bilu yaxşı şığıl. Tuğan tilin ugi kalmasa, canın salıp etken sözün senin aşa balan anlasa. Nağılım, dünya kütü zaman için faydalırak tiller var da. Tek şunысы hak. Fakat tuğan tilde iman ine, kişi canına. Kileşeknin başı bugüngide. Nindi şatlık, kartlık gününde anıkların sana rahmet etse, matur itip tuğan tilinde.
Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. İsenmisiz, kadirli dostlar. Мәгълүм булганча, 2021 ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Ә инде 21 февраль халыкара туган тел көне. Шул уңайдан бездә икеләтә бәйрәм. Халыкара туган тел көнендә Нәфис сүз осталарының татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләрен игълан итү һәм бүләкләү тантанасы, гала концерт. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Сәхнәдә профессор, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Рәхим итегез. Рәхим итегез, Фуат әфәнде. Хөрмәтле Фуат әфәнде, без
профессионаллар номинациясындагы җиңүчеләргә дипломнар тапшыруыгызны, тәбрикләүегезне сорыйбыз. Birinci урын Фәннур Мөхәммәтҗанов, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры. Икенче урын Идел Кыямов, Анна Каренина иммерсив театры актеры. Üçüncü урын Мәдинә Гайнуллина, Татарстанның ат казанган артисты Әлмәт Татар дәүләт драма театрыннан. Менә алар безнең профессионаллар, шун күңелдән тәбрик итәбез сезне. Алкышлар, алкышлар, тонмый, хөрмәтле тамашачылар. Уңышларыгыз дәвамлы булсын. Хөрмәтле дуслар, Идел белән Фәннурның бүген спектакле, шуңа күрә без инде алкышлар белән аларны театрларына озатабыз. Уңышлар сезгә, егетләр, ә инде Мәдинә Гайнуллинаның чыгышын без әле һичшиксез күрербез. Егетләрнең чыгышларына да караш ташлау мөмкинлеге булыр. Фуат абый, хәзер инде сездән бер бүләк, бәйрәм өстенә бәйрәм, ям өстенә ям дигәндәй остазлар фикере. Бүген шундый зур эшкә йомгак ясыйбыз. Мәгълүм булганча 4000-гә якын катнашучы булды. Без аларны ничек тыңлап, бәйләп бетерербез дип башта бераз сагайып та калган идек. Ләкин тыңлый башлагач, алар берсе артыннан икенчесе шул кадәр матур туган телебезне белеп, бөтен нишкәлекләрен, хасиятләрен җиренә җиткереп укый башлагач, ләззәтләнеп, bir ay буе шушы филармониягә эшкә йөргәндә йөреп, тәки тыңлап бетердек. Һәм менә иң соңгы этапка 31 катнашучы калды. Алары инде ничәнче урынны алуларына карамастан, барысы да җиңүчеләр. Сызыла гармун тавышы уйнаучысы кем икән? Я берәр абзый кешеме, я бер яшь егет микән? Айның ак нурлары төшә тәрәзә төпләренә. Гармун тавышына кушылып, җыр шаулап күтәрелә, җыр оша, җыр канатлана, җыр тәрәзәгә чиртә. Керфек очларына кунган, йокыны алып китә. Уята гармун тавышы оп-олы агайларны, уеннан арып йоклаган кичкенә малайларны, уята ул киленнәрнең хәтерләтеп яшь чагын. Уйнасын иде гармунчы, тагын, тагын, тагын. Беркемнең кәефе китми гармунчы егетләргә. Җыр тыңлыйбыз, шигырь тыңлыйбыз, йокы качмас, төн бар, тагын иртәгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Фуат әфәнде. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Әзиләр композициясе.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле егетләре. Хәзер birinci kategoriya, yani 10 yaşga qadargi jinguvchilarni sahnaga chaqiramiz. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Birinci kategoriya буенча 10 яшькә кадәрге җиңүчеләрне игълан итү һәм аларга дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Кадим Назир улы Нуруллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Татар сөзі бик мәгънәле. Шулай итеп, җиңүчеләребез Һәм бик бай телләрнең берсе, шуңа күрә татар теле безнең Рәсәй киңлекләрендә генә түгел, дөнья буйлап та бик танылган телләрнең берсе. Шигырь номинациясендә беренче урын Дилә Сибагатуллина. Икенче урын Сәва. Икенче урын Нәргизә Хәбибрахманова. Бу категориядә шигырь номинациясендә 3-нче урын Сәйдә Хәсәнова. Махсус приз Дилә Хисамова. Айрым-айрым фотога төштек, инде барлык җиңүчеләр белән бергә. Кадим Назирович, сезнең янда фотога төшсәләр бик күркәм булыр дип уйлыйбыз. Сезнең алкышлар астында Бераз гына кысыла, оеша төшик. Бергәрәк. Шулай итеп, мәсәл номинациясына күчәбез. Беренче урын Мәрьям Закиева. Мәсәл номинациясендә 3-нче урын Нәфисә Ибраһимова. Елмайып бер фотога төшине Нәфисә. Әлеге алкышлар синең өчен. Проза номинациясына күчәбез. Беренче урын Нәргизә Сабирҗанова. Проза номинациясендә 2-нче урын Зилия Әскәрова. Проза номинациясында 3-нче урын Раил Мәрданов. Шулай ук бу балаларны сәхнәгә әзерләгән тәрбияче һәм укытучыларга да рәхмәт хатлары тапшырыла. Галия Юсупова. Рамиль Саляхов. Зөһрә Касымова. Рушания Гафиятуллина. Фәнзия Төхфәтуллина. Алкышлар куәтлерәк, җәмәгать куәтлерәк.
Бүләкләр һәр берсе үз ясен тапты. Менә хәзер инде тагын бер күмәк фотога төшергә мөмкинлек бар. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Biraz гына оеша төшик. Кадим Назирчан, якынрак килегез. Менә безнең нәни җиңүчеләребез. Милләтебезнең, телебезнең киләчәге алар кулында, хөрмәтле тамашачылар. Дөрестән дә киләчәктә дә матур-матур шигырьләр, мәсәлләр, хикәяләр сөйләүне дәвам итегез. Уңышлар сезгә, балалар. Әле бүләкләр моның белән генә тәмамланмый. Безнең нәни дусларыбызга йомшак аюлар да бүләк ителә. Чәчәк бәйләмнәре, диплом һәм әлбәттә вәгъдә ителгәнчә сертификатлар. Иң кечкенә җиңүчеләребезгә уңышлар теләп, без аларны залыбызга озатабыз. Фатима әфәнде, сезгә дә бик зур рәхмәт. Уңышлар юлдаш булсын. Һәм әлбәттә инде киләчәктә дә әйткәнебезчә бу балалардан яңа уңышлар, яңа казанышлар көтеп калабыз. Бу инде Резида бик хаклы рәвештә әйттегез, безнең киләчәгебез. Ә хәзер инде җиңүчеләрнең чыгышларын карарбыз. Günlerinin dibirinde, bokşanın nek türünde, usip çıkan bir kubak, günün kuzine korap, bir kimin deşmegen kilir, bir kim şeşmegen kilir, kilmişe kubak bulup, usken ul bokşa tulup, kebisteler, şolkanlar, bularga şok katkanlar, ekkavak sunlu elsiz komanturga urmeli, şolkanını ötte türte, kıyarını tap gide, gitti bunda yürmeli, şolay urmeli turgaş, yeş olmagaş kajide, mıyıklarım bitirede, kavse buyla bildirde, oba ula diyolmagaş, min biteli yeş oğaş, Usip güne kilişim, bu senin niyetken işin. Şovlama seni kobak, bek ırgına korap. Tavuşlanmasın berde, mimurun türde. Hem şunda kırın yotup, olmağaşını yılatıp. Üsse başlı bir saman, sorayıp bik dayaman. Kırsağın kınge koyup, ey üsse bu, ey üsse. Yaşamağay bışara, tamam sığılıp düşen. Bu olmağaşını kızganıp, kıyarlar söz kotalar. Taş yerge diversizler, kıyrığından tortalar. Kurşe, ni kılanasın, olmağaşını korasin. Evul mıyığında bırmay. Evulga bileşip de durmay. Min bit kıyaş kırdaşı de, bakşanın kıyaşı de. Şulay deyip dağım bu, öskürek urmeliyim dese, kinet boşa eğlenip jirge metelip düşe. Hem yarıla şort iten, jirler titrep gide. Yamanı yaman küte, ekiyet de şunda bite. Maraynur şehirden kayıttı. Onu kurgeç, oğul meşleri barsı da ah itti. Üzü yabakan şırağa bekindi mi ne? Üstündeki gülmegi şalvarı yırtılıp tütkenenin bitken. Jitmese neşkekde muyunna nezik şalvar bilen kalay çıkan takkan bulgan. Maraynur, ne çıksın şehirde şep yaşadın mı? Dip sıradandan Mıravgali isimli dokşıraylı meşe.
Әйе, шул хатышып яшадым. Искиткеш, дип жауап кайтарды ул. Һәм баш бармагын югары тырпайтты. Ашау ничексең калада? Диде Мәүбикә. Ризыклар һаманда талонгагынамы? Ашау байларша, күн сайын балык тузлысы кипкәне, шулпада пишкәне. Чықанар, бармы шахарда? Диде Мираугали, түкірклерін кішке етіп. Күн сайын ашадамаларыны қақлағаннарын, қыздырғаннарын. Шәһәрдә дә яшәргә була икән алайса. Әлбәттә, әле ничек кенә яшәп була. Күн сайын сөт эчтем. Сыерныкын, кәҗәнекен, күгәрченнекен, каймакларны әйтәсе дә юк. Авыл мәшләре телләрен чыгарып иреннәрен ялманып алдылар. Шәһәр инде, хәер шау түгел, диде Маринур. Авыл мәшләренең берсенең дә шәһәрдә булганнары юк иде шул. Шуңа күрә алар бердәм күрсенеп куйдылар. Шәһәр оҗмаху, диде Маринур, үзе шаккатып тыңлаучыларга күңеле тагын да булып. Шул вакыт Мәүгали исемле каяндыр зур тәлинкәгә салып сөт алып килде. Маринурның авызыннан сулар килә башлады. Дөресен генә әйткәндә, диде ул, минем күптән җүнләп ашаган эшкән юк инде. Авыл мәшләре тәмләп сөт чумыру белән мәшгуль иделәр. Алар Маринурның бу сүзләрен ишетмәделәр. Бер үгез көн буенча сөреп сабан, авылга кайтып килә кичкә табан. Үгезнең мөгезенә кунып килгән, бу чибенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Килә бу сабан сөргән үгез белән, күземә күренмәдең көн буенча. Каян кайтып киләсең син дип сораган. Теге чибен моңа карап, эреләнеп, зурланып, тамак кырып бирде җавап. Көн буе сабан сырып арып киләм. Вакытсыз йөрмәле бимазалап. Сөйләшсәң чибен төсле кеше белән, мактаныр эшләмәгән эше белән. Көн күргән кешеләр күп бу дөньяда, чибен кебек башкаларның кеше белән. Резеда Валиева, ялгыз кешек. Буш бакча. Алачыкның ишегенә язак салган. Шыгырдамый әүвәлгечә, җил капкада тынып калган. Тәрәзәләр кадакланган. Алачыктан тавыш килми. Ничә көннәр инде менә, аннан бер сүз ишетелми. Бакчада шунты яман су, шунты моңсу, шунты суык. Җилләр генә уйный һаман, сар яфракларына куып. Тәпиенә башын салып, ята кешек уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр борынына төшкән тамып. Җир ялангач, тамагым аш. Ничә көннәр көтәм инде, көз дә үтә кирен генә, усал кыш та җитә инде. Алар шундай дус булдылар, җәй буе бергә тордылар. Алар шундай тату иде, дөнья ямьле, матур иде. Менә монда кыяр үсте,
Монда гөлләр чәчәк атты. Бу урында ул һәр көнне иртән дустын көтеп ятты. Алар гел икәү йөрделәр, ялынмыйча бүтәннәргә. Уйнадылар, йөгерә-йөгерә су сиптеләр төтәлләргә. Әй күңелле, рәхәт иде. Урманнарга барулары, хуш исле җир җиләкләре, ак гөмбәләр табулары. Ул куанып көлә иде, йөгереп аңа килә иде. Ул һәр вакыт дускайның күңелен аңлый белә иде. Ник аңламый хәзер генә? Күпме көтте инде менә. Ул бит аны сыйпап сөйде. Син көт, мин килермен диде. Нигә һаман килми икән? Мин көткәнне белмим икән. Җир ялангач, тамагым аш, авыр икән ул булмагач. Тәпиенә башын салып, ята шулай уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр борынына төшкән тамып. Карлар ява килеп китеп, җилләр исә усал итеп. Бушап калган зур бакчада, салкын кышта, нәни кешек. Татар халкының телгә, сүзгә мөнәсәбәте аның мәкалләрендә, акыл хәзинәсендә дә ачык чабыла. 6-да белгән ана телең, 60-та онытылмас. Иң татлы тел, туган тел, анаң сөйләп торган тел. Уйның күрке тел, телнең күрке сүз. Акыллы сүз алтыннан кыйбат. Белмәенчә сөйләгәнче, белгәннең сүзен тыңлау яхшы. Сүзе акның йөзе ак. Сүзең кыска булсын, кулың оста булсын. Дөрес сүзгә җавап юк. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кош, шул кош кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәпкәүлән, анда чык тамчысы. Миңа калса, булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым саумаслык, җанны ишетмәгән. Мин җыр булып туар идем җирдә, ялый-ялый тыңлый торган булып, ялый-ялый җырлый торган булып, яшәр идем күңелләргә тулып. Табаннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итерлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине җырлый-җырлый, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җирдә, җыр да туа,
кеше кидә. Әҗер мәңгелек. Аяқсыз. Кел, қаушама, күліп қаршыла. Дұшман кесті менің аяғымны, тіс шөкмеген үшін қаршыны. Йықты да ол мені білән, шөктірдім бет, дейіп шатланды. Қурықты өзі көріп, аяқсыз да минем үре тұрып басқанны. Жир ярсыды көріп минем қанны, тал тирәкләр елап башырды. Анам кебек мине туған жирем, үзе тұтып қолдан бастырды. Яралы да 15 оқшы білән, шарпышырлық күшлі бүгін біз. Білсін дұшман, қолсыз, аяқсыз да түшігәшә кіші түгіл біз. Бір аяққа түгіл, 100 аяққа, бір қарышын да бермәм жиремнің. Иліне берсем, исән аяқ білән, нинди жерге басып йөрермен. Қайттым сиңа дұсқай, аяқсыз деп, қаршы алма мине күрсініп. Намус бүтін, йөрәк кірсіз қайтты. Шул түгел ме, иңшін кішілік? Тар итеп, біз театрға кеттік. Якын булған шарасы, жеугіне барасы. Ғады театр түгел, Қуршақ театрына. Түслі утлар балқыған, мұғжизалар қырына. Театрның ішігін елмайып, кім аштысың? Буратино бетінде тұтып алған ашқышын. Кеше білән сарықта шыққан біздің құршыға. Түрлі құршақлар кіліп тұра барысы да. Бармақларын тұрпайтып, бүйіп юри шурәлі. Алтын тарақ шәшінде су анасын көрәлі. Ойулар да, бүрілер де тирәбізде ерилер. Ітлері де бік yoş, тішләмилер. Үрмилер, хуш киләсіз балалар, хәзір башлыйбыз, диләр. Бірге бик зурыш, эшләп ташлыйбыз, диләр. Соқты тылсым сағаты, утырды кіріп залға. Сірлі пәрді артынан Қуршақлар шықты яңа. Ондан нәрсе бұлғанын? Яқ, силәп тұрмын бұлғанын. Өзің көріп қой. Эй! Сізге айтам, бар ма театрға барғанын? Әйдәгіз!
Qadrli dostlar, sahnəyə Tatar sözü bəygisində ikinci kateqoriyada, yəni 11 yaşdan 17 yaşgacha qatnaşıcılarını həm jеңүүчеләрне çağırabız. Jеңүүчеләргә diplomlarını topşıralar. Jüri rəisi orunbasarı, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının Tatar Ensiklopediyası həm Tübəkni Öyrənü İnstitutu direktoru, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının haqiqi əğzası, Tataristan Respublikasının ot qazanğan fən işliklisi İskəndər Ayaz ulu Gilajov. Hem Tataristan Respublikası Yazıcılar Birliği reisi, Tataristan Respublikasının ot qazanğan sənğət işliklisi Danil Habibrahman ulu Salihov. Rəhim etiniz səhnəmiz türünə. Sizden ikinci kategoriyada жеңүү яулаған qatnaşıcılarны құтлауығызны сұрайбыз. Шулай деп, дұрыс, шиғрият номинациясында бірінші орын Фазлыев Тимур. Тимурны biz bütünüбіз жюри әгзалары тыңлаған сайын йыладык. Зор уңышлар аңа. Аның сәнгатенә, осталыгына. Шулай ук шигърият номинациясында беренче урын Айзат Хайруллин. Şiğriyat nominasyasında ikinci урын Данис Хисматуллин. Şulay ук şiğir nominasyasında ikinci урын Ayrat Şams. Hem elbette fotosuret istelikkem. Şiğriyat nominasyasında bu kategoriyada 3. урын Rayaz Salahiddinov. Şulay ук 3. урын Камиля Ганиева. Ең қызықлысы мәсәл номинациясында 3. урын берілі Айсылу Абдуллинаға. Alkışlarını kızganasız kadirli dostlar. Proza nominasyasına koşabız. 3. урын Alsu Valiyeva. Bu kategoriyada şulay uq qatnaşıcılarının pedagoglarına, ustazlarına, жетекчиләренә дә рәхмәт хатлары тапшырыла. Alsu Hayrullina. Күренекле педагог Габдрауф Нуриев. Tenzile Hafizova.
Рәүфә Латыпова. Лилия Гыйлажиева. Cəmiyyət bu iş bir patlaulu xizmət şuna görə alqışlarını qızğanmayıq hələ. Венера Шәйдуллина. Hem şolay yok tağın bir ustaz pedagog Rafiz Salahiddinov. O'qituvchilarga bek zo'r rahmat. Jüri a'zolariga shulay rahmat bildiramiz. Hem umumiy foto surat. Tig'izlanibroq, qisilibroq basit jamoat. Obyektiv qasiyar uchun. Sizning qarshingizda ikkinchi kategoriyada jenguvchilar, ya'ni 11 yoshdan 17 yoshga qadar bo'lgan jenguvchilarimiz. Bek zo'r rahmat sizga. Rahmat sizga. Baynar alqışlar ostida sizni zolimizga uzatamiz. O'ngishlar nasib bo'lsin sizga. Alдағы күндерде de яңа qatnaşuvchilarni әзерләрсез, үстерерсез дип өметләнеп калабыз. Бәйрәмебезне исә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле дәвам итә. Оек баш дип исемләнгән бию.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Әфәрин кызлар! Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле кызлары. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бәйрәм кичәсе дәвам итә. Игътибар, тарихи факт. Беренче татар сүзе бәйгесенә 3955 гариза кабул ителде. Казанда, Татарстанда, Россиянең төрле төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез үзләренең аудио һәм видео язмаларын татар сүзе бәйгесенә тәкъдим иттеләр. Һәм шушы тәкъдим ителгән язмаларның иң уңышлыларын сайлап алу бер дә җиңел булмады. Һәм бу авыр, җаваплы, титаник хезмәт әлбәттә жюри җилкәсенә төште. Хөрмәтле дуслар, сезне жюри әгъзалары белән таныштырабыз. Жюри рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең хакыйкый әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Минем өчен татар сүзе әлбәттә бик якын сүз. Минем өчен бу сүздә бигрәк тә зур җаваплылык ята. Һәм җаваплылык ул бик хәзерге көндә кирәк бер сыйфат кеше өчен. Бары тик җаваплы кеше генә үзенә, үзенең тормышына, гаиләсенә, милләтенә, иленә дөрес карый ала. Жюриның җаваплы сәркәтибе. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппараты Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү идарәсенең Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү секторы мөдире, шагыйрь, драматург Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рүзәл Фәиз улы Мөхәммәтшин. Татар сүзе бик тирән, бик төпле, бик нигезле, бик яңгыравык, аның тавышы, авазы офыкларга бәрелә. Һәм аны урынына һәм вакытына карап, чын йөрәктән, я пышылдап, я кычкырып, вазгыятына карап, ләкин һичшиксез чын күңелдән, чын йөрәктән ихлас җырлар итә. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, драматург, прозаик, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Данил Хабибрахман улы Салихов. Татар сүзе büyük сүз. Dünya телләре арасында 14-нче тел. Шуңа күрә дә мин татар дип, олой итеп, рәхәтләнеп, күкрәгемне киереп, тирән сулыш алып, мин татар дип әйтерлек сүз. Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Татар сүзе бик тирән мәгънәле сүз. Ул безнең татар халкының җанын, күңелен, узганын, бүгенгесен, киләчәген билгели торган бик тирән мәгънәле сүз.
Шуңа күрә аны зур итеп, тирән итеп, яратып, татар сүзе дип әйтәбез дә. Шагыйрә, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илсөяр Вазих кызы Ихсанова Гарипова. Татар сүзе бик юморы, бик тирән мәгънәле һәм аны шын күңеленнән, йөрәгеннән чыгарып әйтергә кирәк. Шул вакытта башкаларның йөрәгенә барып җитәчәк. Я, Илдар әфәнде, үзебезне әйтер вакыт җитте. Яңа гасыр телерадио компаниясе алып баручысы, Манзара тапшыруының баш мөхәррире, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Әгъләметдин улы Кыямов. Татар сүзе ул кылычтан үткен, кылдан эшкә һәм әнкәй йөрәге кебек йомшак булырга тиеш. Кыскалыкта осталык. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты, Казан театр училищесының сәхнә теле укытучысы Резидә Нурислам кызы Сәләхова. Татар сүзе ул иң беренче чиратта кадерле сүз. Ул кадерле, ул газиз. Һәм аны әлбәттә пафос белән әйтеп була. Татар сүзе дияргә була. Ләкин шәхсән минем өчен ул кадерле, изге, әнкәй кебек йомшак татар сүзе. Жюри рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты профессор Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов. Сүз һәр вакытта иясе белән йөри. Татар сүзе татарның үзе шикелле булырга тиеш, ул төгәл дә булырга тиеш, аның сөйләве дә матур булырга тиеш, аның хисе дә матур булырга тиеш, һәм иң мөһиме ул дөрес булырга тиеш, һәм бик ерак ишетелергә тиеш. Менә нинди булырга тиеш? Хаклы булырга тиеш татар сүзе. Айдар Фәтхрахманович, сүз сезгә, рәхим итегез. Мөхтәрәм тамашачылар, милләттәшләр газиз. Менә бу жюри алдына чыгып сүз әйтү дә шул кадәр җаваплы. Күреп торасыз нинди шәхесләр басып тора. Бу безнең халкыбызның тел өлкәсендә аның иҗадын, тарихын саклаучы, әйдәп баручы шәхесләрбез. Бер гөр китереп кул чабыйк әле аларга. Икемеңдә 21 ел президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов тарафыннан туган телләр елы һәм шул вакытны халыкара дуслык елы итеп игълан ителгән иде. Шушы мәнфәгатьтә шулай ук президентыбыз каршында татар телен саклау, аны үстерү мәсьәләләре буенча комиссия оешты. Бу комиссияның рәисе Марат Готов улы Ахмәтов улы безнең арада бүген залда утыра. Аңа гөр китереп, кул чабып, менә шушы татар сүзе дигән бәйгене гамәлгә кую өчен алкышлап алабыз. Шулай ук Айрат Ринат улы Зарипов алкышлыйбыз. Әйдәп баручыларыбыз безнең. Инде кадерле дуслар, безнең комиссиябызга килгәндә, без менә безне шушы татар сүзе бөтенебезне берләштерде. Без бер сулышта, бөтенебез бер фикердә булып, 4955 язманы башыннан азакка кадәр күңелебез аша үткәреп, аларның иң асылларын сәнгать тәләпкәдә туры килгән. Әдәби тәләпкәдә туры килгәннәрен бүген сезнең каршыгызга, сезнең ихтиярыгызга, сезнең күңел алдыгызга һәм сезнең күңел халатыгызга китердек.
Bu әлбәттә җиңел булмады. Шуның өчен мин сезнең исемнән менә шушы мөхтәрәм кешеләребезгә, Фуат абыйга, мин аларны абый дип кенә җөрим. Данил абыйга, Рүзәл абыйга, Искәндәр абыйга, Илдар абыйга рәхмәт белдереп, ике матур шәхесебезгә, Илсияр белән Резидәгә шәшәк бәйләмнәре, җегетләр исеменнән рәхим итегез. Аларга рәхмәт әйтеп, урыннарына узап калабыз. Рәхмәт һәрберегезгә. Фронтка кетүчеләр орман борылышында күздән югалдылар. Алар киткән якка тузан болыты гына күтәрелеп калды. Затучы карчык-кырчыклар, хатын-кызлар яулык читләре белән күзләрен сөртә-сөртә моңаеп калган урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чагында авыл читендәге зәңгәр капкалы өйдән яшь кенә бер ир белән яшь кенә бер хатын-кыз гөрләшеп чыкты. Бәкер дим, соңга каласың, чукынчык җигыр тизрәк. Ашыктырма, Сафура. Уйнарга китмим, фронтка китәм. Ишетсен колагың, карап кына җир тракторны. Әгәр дә алай-булай ватылан итә калса, карбюратор белән магнитога тагылма, аларна синең баш җитмәс. Бригадирга күрсәтерсең, бар инде бар. Бер җиргә китә башласаң, карбюратор магнито дип тинкәмәт ясың чистый. Телеңә салынма инде җин хатыны. Әгәр дә алай-булай эшләтсәң, кайткач куруны кырыктым дибик. Катымышты. Бәкер кулындагы капчыгын култык астына кыстырып, авыл башына кадәр йөгерде дә, артына борылып, хатынына йодрык күрсәтте. Подшипникларны ритмә! Китүчеләр китеп атна 10 көн узды микән, юк микән, авыл белән фронт арасында эш пишмаклы хатлар йөри башлады. Көннәрдән бер көнне тракторчы Бәкердән дә хат килеп төште. Сәламсез илаһи юптым башланган һәм шулай ук илаһи юптым тәмамланган иде аның хаты. Мин хөрмәт шәбиргән исвишәләрне кыдрат басуында калдырганмын ахыры. Хәтереңдәме? Син миңа ашарга алып килгән идең. Елга буенда учак ягып, шәй кайнаттың. Ә мин свишәләрне чистартып утырдым. Син шунда сихерче кебек минем муеныма килеп асылынып, зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне бұрауладың. Свишәләремнең қолымнан ничек төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмы. Бу хатны алгач ук барып эзлә. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән биздерәм әле мин сине кайткач. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкренә җавап хаты язып җибәрде. Кылшари басуын сөреп бетердек. Эсмишәләреңне таптым, тутыкканнар. Әйбереңне кая очрады шунда ташлыйсың да, оннары кешене гаеплисең. Акупта мылтыгыңны онтып калдыра күрмә инде тагын. Ул
Tanıklarını жондырмай ғана олып болмаймысың, а? Машиналар жетешмей. Аяқ башлар жіберем. Қуатыры бітірме, аяғыңны жуып жүр. Бәкір ұзақ қына дәшмей тұрды. Әмма еш күтмәгәндә, язғы матур күннәрнең берсендә аңа бу юлы 4 пышмаклы хат китереп тоттырдылар. Соңгы көннәрне малай баршы басты бит, Трактор ни хәлдә, трактор. Кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшаны күрәм. Ул әйтә, трактор, хәтле тракторны хатын кызга шанып тапшыралармы инде дия. Ну караны Сафура, әгәр дә алай-булай эшләтсәң, рәтлегенә җыр. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитога бригадирдан башка урынма. Калшарып басуы ташлы. Пылугарыңны кисәтеп кой, үзең дә авыз ачып җиреме. Сафура көне сәгате белән Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Сугышуыңны бел. Юга кылың белән кешегә акыл өйрәтеп маташма, яме? Хәтереңдәмесең? Трактор начар тарта. Трактор керосинны күп бетерә дип зарлануларың. Карбюратор белән магнитоны кили белмәгәнсең шул җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы 2 сабан тагып җирим. Бәкер озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган дип тә сөйләштергәләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Сафура кулын гына селтәде. Эй, югалыр, шигән арбасыннан төшеп калган нәстәкәй бит ул, югалтырсың аны. Чыннан да югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килеп төште. Сафура тракторның тузаннарын сөрткәлидер, җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип 3-4 авыз сүз генә язган иде ул. Сугыш бетеп, 40-50 көн узды микән, юк микән, Сафура дөбер шатыр трактор белән чыгып барганда, шак кына бер солдатны бәреп якмый калды. Аякларын айырып юл уртасына басканда, авызын җырып тик тора. Түшендә орден медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йыдрыклап, җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үләргәме? Бәкер! Сине шукыншык! Сафура! Жин хатыны! Эбеу, мыйық үстіріп қойткан болған біреу. Қора, кәм була? Аялмыйда. Кімнен ұялым? Сафурам дип, тирә яғына қаранып алды Бәкер. Тирә яқта берәү дә юк иде. Тик бер-ике адым читтәрәк ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап тора иде. Гөлчәчәк Камалиева. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сәхнәгә 3-нче категория җиңүчеләрен, ягъни 18 яшьтән өлкәнрәк катнашучыларны чакырабыз. Алкышларыгызны ишетмибез, хөрмәтле тамашачылар. Рәхим итегез, кадерле җиңүчеләребез.
сәхнәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе, татар сүзе бәйгесен гамәлгә куючы Марат Гутов улы Әхмәтов. Рәхим итегез. Biz Marat Gotovичтан татар сөзе бәйгесенең 3-нче категориясендә җиңүчеләргә дипломнар тапшырып, алар белән фотога төшүен үтенәбез. Рәхим итегез. Димәк, шигърият номинациясендә беренче урын Тамшыгөл Сәләхова. Һәм шулай ук фотосурәт. Икенче урын Эльвира Камалетдинова. Шигърият номинациясендә 3-нче урын Гүзәл Сибагатова. Мәсәл номинациясендә беренче урын Илдар Дин Мөхәммәтов. Мәсәл номинациясендә икенче урын Гүзәл Шакирова. Мәсәл номинациясендә 3-нче урын Дилбәр Гайнуллина. Проза номинациясендә беренче урын Рания Усманова. Проза номинациясендә икенче урын Гөлчәчәк Камалиева. Проза номинациясендә 3-нче урын Фуат Захриев. Гомуми фотога бер төшеп алсак, бергә фотога төшеп алсак, мен әйтәм Марат аби белән. Мөхтәрәм җәмәгать, әле башта менә бер үземә кушылган вазифаны үтим әле. Безнең һәр барчабызны сокландырып, Тимур Фазлыев дигән 14 яшьлек егетебез чыгыш ясады бит. Менә безнең бүгенге бәйрәм кунакларының берсе игелекле иганәчебез исемен әйтмәскә кушты. Бу Тимур дигән егетебезгә үзе йөри торган электр коляскасы бүләге тигәлдән шундый тәкъдим кертте. Һәм ул без ул бик теләп бу тәкъдимне кабул итте һәм бу егеткә якын арада аның үзенә ошый торган иң яхшы шундый бер үзе йөри торган андый тәгәрмәчләй бер барып җитәр өенә. Исән сау була күрсен, менә ничек бит әле бит аңа тормыш белән көрәшергә кирәк. Аның өстенә шигърият белән, иҗат белән ничек шөгыльләнә. Менә кем ул? Менә нинди көчле ул безнең татар халкы. Бик зур рәхмәт. Тимур, менә котлыйбыз сине. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, газиз милләттәшләр, президентыбыз каршындагы
менә татар телен саклау үстерү мәсьәләләре буенча комиссия эшчәнлеге кысаларында без инде милләттәшләребез күңелендә туган телебезгә рухи ихтыяҗ бераз сүрелә баруына игътибар итеп һәм менә шушы рухи бушлыкны берникадәр тутырырга тырышып бик күп чаралар күрәбез һәм бик күп очрашулар үткәрдек, эзләнәбез һәм шушы максаттан менә безнең инде дистәләгән бәйгеләр, конкурс, грантлар барлыкка килде. Без республикабызның бик күп төрле мәдәният оешмалары, матбугат чаралары белән уртак проектлар булдырдык һәм киләчәктә дә без бу эшне дәвам итәчәкбез һәм инде менә бүгенге без сезнең белән шаһит булган татар сүзе бәйгесе ул безнең менә игълан ителгән хәмәлдәге иң отышлы һәм иң колачлы безнең бәйгеләрнең берсе һәм бу очракта без бу бәйге белән бик уңдык һәм бик оттык дип саныйм һәм менә без искиткеч матур чыгышлар карадык сезнең белән. Инде әйтеп үткәнчә 4000-гә якын шундый игътибарлы булган милләттәшләребез бар икән. Димәк, татар теленең киләчәге өметле дигән сүз. Милләтебез, халкыбыз, телебез яши. Инде без сезнең белән һәр яшәгән көнебезне менә бүгенге көнгә кебек туган тел көне кебек итеп яшик әле. Шулай булса, илебез, көнебез киләчәктә дә бәхетле булыр. Бәйрәм белән барыгызны да. Һәм инде бер яңадан белдерү, тормыш бит туктамый. Бәйге дәвам итәргә тиеш. Инде безнең филармония җитәкчеләре әле үткәргән бәйге белән дә җафа чиктек дип әйтмәсләр дип уйлыйм, түзәрләр. Без якын арада аның билгеләмәсен инде безнең җитәкчелек халыкка җиткерер. Яңадан шушындый бер бәлки тематик эчтәлеге башкачарак булган бер алар инде автор башкаручылар дип әйтәләр. Бер матур зур бәйгегә яңадан башлангыч бирәбез. Җиңүчеләр белән фотосурәт, бераз оешыбрак, Марат Готовичка якынрак басыгыз. Барыгыз да сыйсын өчен. Бик күркәм тарихи мизгел. Хөрмәтле җиңүчеләребезне без инде залыбызга озатабыз. Бәйрәмнәр белән. Марат әфәнде, сезне тагын тоткарлыйбыз. Әле сәхнәдә китмәгез зинһар. Менә бу йортның хуҗасы, Татар филармониясе, Абдулла Тукай исемендәге филармония директоры, мәдәни проектларның башында торган флагман егетләребезнең берсе, замана менеджеры Кадим Назирович Нуруллинга мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә зур өлеш кертүе һәм нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Назир улы Нуруллинга бирелде. Дәвамлы булсын, Кадим Назирович. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһның рәхмәте яусын. Менә нинди матур көн. Әле бу мондый бәхет кемгә татый торгандыр. Үзенең эшләгән йортында шушындый мәртәбәле Марат Утыш сезгә шулай ук Аллаһның рәхмәте яусын. Айрат Инат сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Дәүләтебезгә, Рөстәм Нургалиевичка һәм шушындый без бай шушы балалар белән шушындый әйберләр уздыралабыз икән. Без бай халык, без булган халык. Biz киләчәкле халык. Рәхмәт сезгә, барыгызга да исән булыгыз. Амин. Үзегезгә зур рәхмәт, уңышлар. Күп гасырлы тирән тарихында күп сыналды татар баласы. Сугыш елларында, әсирлектә, төрмәләрдә фашист палачы башын чапканда да үзебезчә җырлап үлде татар уллары. Җырлап үлгән татар улларының бүген яшәп яткан уллары. Телегезне кемнәр алыштырды? Җырыгызны кемнәр
кемнәр урлады. Көчләп шуқындырған заманда да шуқынмаған иде тілебіз. Хәзір нинди шайтан құтыртасын, тіләп шуқынабыз үзебез. Күкрәк сөтедәй, саф ана телен алыштырдык мама теленә. Ни урысча, ни татарча белмәс, имгәтелгән буын тилерә. Алар белми телнең матурлыгын, алар белми милләт кадерен. Алар белми мирас, варислыкны, ата-бабаларның каберен. Һәм алардан калган васиятне укый белми бахыр балалар. Милләтеннән язган ши наданнар һәм сукырлар. Кая баралар? Кояшның күзенә керә язып очкан кошларга да өстән карап торырлык таулар безнең якта. Алып гәүдәле нугай, шушаклы кара тау, кайтавазлар иле мәтәвеш. Ул тауларга күтәрелгәндә йөрәк кага. Йөрәк канат кага. Яңгыр гөрелтесе йырынтыларын сикереп чыга-чыга, кәҗә сукмакларын аралый-аралый йөгерешкән озын тырыклы йылгыр кылганнарга тотынып, ниһаять тау башына менеп җитәсең дә, борылып аска карарга кыймый торасың. Борылуың була. Меңләгән үлән исен, болын һәм болыт дымын, ком һәм кояш эссесен сеңдергән сихәтле, куе, тыгыз җил тыңга килеп каплана. Кірпікләрні идеріп күзні юмдыра. Түймәләрні үзәрдәй булып киемешләренә тулыша. Тау башында җилкән син. Җәяүле җилкән. Кірпікләріңні түбән идергән җилне җиңеп күзләріңне ачсаң, манзара. Ак буендағы иянкілерінің көпірінкі ябалдашларында көміш суланып тирбәлүче офык, син тауға көтәрелгән арада күз угадашырлык җирләргә күчеп тә өлгергән. Еракта күгелҗемләнеп торучы таулар өстенә менеп баскан. Күрәсеңме, күгелҗем таулар өстенә биек чатыр корып куйганнар. Көтү кебек сибелгән авылларның һәммәсе дә күренерлек урында калыккан көтүче чатыр ул. Чатыр тау. Ике арада ил кадәр ил сыярлык үзәннәр үзәне. Бер офыкны икенче офыкка ялгап, бихисап әрәмәләрне, утрау-утрау болыннарны урый-урый аккан ак елгасы. Аның як-ягында авыллар. Әнә сул офыкта иске һәм яңа сөендек. Бераз килеп иске һәм яңа сарлы, каршыда иске һәм яңа саскүл, ары китеп күктәкә һәм куштирәк. Уң офыкта иске һәм яңа тымытык. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпыларсыз туган ягым авыллары. Әгәр далада тусам, туган ягым мөгаен үз биеклегемнән күргән кадәре белән генә шикләнер иде. Куак башларына кырын яткан офык, кылачын җәеп, күз адашырлык киңлекләргә йөгереп китә алыр иде микән? Шықыр-шақырлы жердә үстем. Гөрелте су сыман шықыр төбенә җыелган авылымны үз тустаганымны гына күрә алыр идем. Урал тауының далага ыргылган дулкыны өстендә җәяүле җилкән булып басып торам. Һәр күзәнәгемә тулышкан җилдә шулпылар шыңы. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпылар зеңгелдәве.
Bir gün келіп, Арыслан киік филге зур дәрәҗә биреп, аны үз янына алган. Һәм бу хәбәр урманга бик тиз таралган. Менә шулай итеп анда, кар урманда, бу турыда сүз кузгалган. Янәсе фил Арысланга ние белән ярый алган. Матур дисәң, матур түгел, сүзгә дә һич тапкыр түгел. Әйтегезче кыяфәтен, сын килбәтен, йөрүшләрен, торышларын, холыкларын бәхәс кыза җәнлекләрнең арасында. Әгәр дә, ди төлке шунда, селкә биреп кыйрык кайын. Шундый матур кыйрык булса ул хайванда, гаҗәпләнмәс идем былай зурлаганга. Я булмаса сылукаем, диде аю шул чагаңа. Тырнаклары булса икән шундый үткен, гаҗәпләнмәс иде һичкем. Тырнагы юк икәнлеге сер түгел. Казык тешләр шәп булганга микән әллә? Шундый сорау куя үгез. Бик шәп микән әллә мөгез? Берегез дә белмәдегез, диде ишәк, шапылдатып колакларын. Әйтеп бирим, дусларым, ние белән ярады ул Арысланга, һәм иреште шундый данга. Колаклары зур булганга. Кайчак шулай башкаларга төбәп сүзне. Мактап җибәрәбез ялгыш үзебезне. Зур рәхмәт.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Хөрмәтле тамашачылар, гала концертның беренче бүлеге ахырына якынлашты. Икенче бүлектә дә сез конкурсантларның иң күркәм, иң әйбәт чыгышларын карарсыз. Әлегә 15 минутлык тәнәфес.
Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүзе дигән республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Жырлары. Сіз шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз. Сездә минем бүтән тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем. Җырым белән җиңдем дошманны. Алдый алмас мине түбән ләззәт. Вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәүемнең бүтән мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр. Шигъремдәге изге антына бар җырымны илгә багышладым. Гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын. Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш ясала. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар. Җыр булып. Җирләргә киткән кошлар сыман ак болытлар еракка үз-үземне тыеп кына торам. Очар идем мин дә
мені алар оңласа, шул бұлтылар білен кетер идім, туған өскен жерлер қалмаса, шул бұлтылар білен кетер идім, туған өскен жерлер қалмаса. Başışımda bulutlar yüze, yankır miken, elle kor miken, canlı yaralavşı kup dünyada, canlı davalavşı var miken. Ak bulutunu yoldaş iter idim, hallermini alar anlasa, şul bulutlar bilen gider idim, tuğan üsken jirler kalmasa, şul bulutlar bilen gider idim, tuğan üsken jirler kalmasa. Şiğanlar ak yoluklu happalar, ak düğünşüklerge dinep sağlık alıp kaytalar. Dünya kurgan happalar, oturmuş kişken happalar, şilek kok şiğan happalar, sülgü şikken happalar. Yükke şeşek şiğanlar, ak yoluklu happalar, ak düğünşüklerge dinep sağlık alıp kaytalar. Yükke şeşek şiğanlar, ak yoluklu happalar, ak düğünşüklerge dinep sağlık alıp kaytalar. Kimnindir ınığı günde, kimnedir ulup günde, yükke şeşegin tansıqlap şayışır kışlar jinde. Nindidir bir təxtin palqı qiyafət yüzlərində, satlı kişi əvriləvli yaşavının bizəginə. Yükke şeşegi şiğanlar, ak yoluklu happalar, ak düğünşüklerge dinep sağlık alıp kaytalar. Yükke şeşegi şiğanlar, ak yoluklu happalar, ak düğünşüklerge dinep sağlık alıp kaytalar.
жиганнар ак яулап тапалар ак түйіншіктерге түйініп саудық алып қайталар юкке шәшәгі жиганнар ак яулап тапалар ак түйіншіктерге түйініп саудық алып қайталар юкке шәшәгі жиганнар ак яулап тапалар ак түйіншіктерге түйініп саудық алып қайталар Min yaşın Qamşılap xatirin kisarlik Köklerini kökretip inelem Ey dünya Bağırın isen mi? Min buran Aqlıqqa kömerge mataшу Turmuşnun qoraсын Yok Şafaq fığı tügel ol Kul suzun bu yaşav hem ulem arası Min tağ Min şunday taptın tav Təşmimən Tınlıq ol gururlıq asılda İnanam Sirekler tuyaşak yüreğe tibuğun tabanı astında. Min urman, kayın daymen de jilden hem tun jirden sığılgan, bөгülgen, sınmağan. Tirende tamırlar, tarmaklı, hem yıllar, mangayga uyulgan sırlarda. Min dingiz, yarına sıymışa dolauşı, Köpminin jan zarın tınlauşı, Şuna mı yazmışnın ne gözü şekilli min tuzla. Min tuzla, min tuzla, min aşı. Min yangır, şifalı, jir şatnap yarılgan şağında yarasın yamauşı, yaşıllık sutuna urlauşı yaşav, min yaşavның yangası, min kıyaş, pişirip, işinde jan barın isine düşürüp yanışı, yaşav, pısqı hem şu tügeldim, yaşav geldirlev hem aşu. Min tuzan, bir tıkı, hem ne bir günü, izimde bulmağan şekilli bu jirde şuyulur isimim hem tele. Şuyulur bir tüklep şuyulgan söz demi. Ağayet kimdesin, sindem,
Миндәме, илдәме? Мин җавап таба алмам, янам ут булып. Юк, яхшырак димим мин үземне. Ни бары эчендә шартлардай зур вулкан йөртүче, бөтенләй башкача бер кеше. Әйтерсең мин бүре. Көтүдән аерым йөрүче мин кеше. Габгади, бик көчле, бик көчсез. Тау төсле, җир төсле, су төсле, ут төсле бер кеше. Яңгырда, давылда, кояшта җанында мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак-кара итүче, мәңгелек яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче бер кеше. Тик кеше.
сулеп кына, ебек ешкына. Ки-ки-ку, аңа кушыла, ашка атайша. Ки-ки-ку, башага кидік. Ашыга, ки-ки-ку. Әнейем, мен әнеге еласам, әнемен айласам. Битвеладың қайнап, акубалы, ем-емаса. Конфетта кеветур, кушақта сен кеменемні алдырды кушақла. Мен живалка елатам, тынлавға да елатам. Живалымы яңғатып, бол дүниеға тылатам. Жыламда туған жыны зұлыммен, біз бұл жылда дұсам туған, бәхәтленіп жылыммен. Gitti Fathaddin. Әбисіне еріп күніде туғыл. Тоғылы бұқты ерлік. Келіп те кіруі болды. Тобыны көруі болды. Ұтты башлады істелден. Дәмлерек бар нәрсені. Оғыз білен икі арада олмалар керіп тұра. Бірсін башлый, бірсін ташлый, бірсін кеміріп тұра. Тегірменні тарта тұра. Харекет орта тұра. Ошо машинасымны, онан қаптыр. Қапты йотты. Инді тұқтап бір тікелсе, құрсоқлары барабан. Шнурларын бәйлейм дейіп, ботинкаға қораған. Әмме бәйлей олмаған. Тумалаған барабан. Тобынарын білдіріп, шулай кіші күлдіріп, олпан, тілпен шоқ-шоғатлап, Fathaddin қайтып кеткен. Шуатлығы ішіне сыймай, çünkü onda урын біткен. Bulmağandır mandi malay, yoqtır. Şopmağandır ul gel qunaqqa, loptır. Sısmağandır ul gel tabından, xoptır. Мен bu halini bilmegenmin, yoqtır. Tınlamadım, içtim, kişke, dilim kıymaldı kişke, tundırmanı, salkın sütünü, meşgul bigrek yaratam, şunga iştamam, şişe, ide ağrıp yatam, nik salkımını yaratmay, mimitanı yaratam. Nigalını şirlete, onlu yolmum boşlatam. Sebebim bilgen diyabay, kırımda kabatlay. Eni sözün tınlamışsın, şuna göre yaratmay. Sizning karbit şorlatqanınız var mı? Yok mu ne? Hey! Karbitta şorlatmağaç. Oğul malay bulup yürmüm demi. Soң
Машина паркында тулып ята şu нәрсе. Шуны шеге саласың да, шешесін су белән тутырып, башын бөкләп куясың. Иштәге карбин «Үлем! Үлем!» дип шыелдый. Сызгыра, пышкыра да. Bir zaman baba! Атым бомбам bir якта торсын маллай. Ярар, шарлатканыгыз булмагач, ул турыда сөйләмим. Вафа турында сөйлим мин сезгә. Вафа белән икебез дә 5-кә күчтек быел. 5-нче сыйфлар зурлар инде алар. Безне дә шулай дип үсендереп, 1-нче тапкыр колхоз бәрәңгесен алырга чыгарып җибәрделәр. Басуга килеп җитсә, алтын шешкеннәр мени бәрәңгенең күплегеннән күз авырта башлады хәтта. Вафа белән янәшә бастык. Минем чырайны ширек помидор кебек сытылуын күргәч, Вафа күз кысты. Нә, булай әйтәләр аны. Шулай диде дә Вафа, 4 бәрәңгене үкчәсе белән җиргә батырып, 1 бәрәңгене чиләккә салып, алга атлады. Шаккаттым. 2 аягы һәм 2 кулы бер юлы шундый оста эшли буның. Баш белән бәрәңге таптап булса, ансын да хутка җибәрер иде. Сыйырташлардан шактый алга киттек тә, чиләкләрне каплап, өстенә утырдык. Синең тәмәке тарканың бармы? Дип сорады Вафа кисәк кенә. Юк дидем. Карап кал. Соңыннан кибрәт сорасалар, Вафа димәссен. Үзем белдем диярсен. Менә булай әйтәләр аны. Вафа күшә бераздан алабута сабагы сындырып алды да, içine kurugan bәрәңге яфрагы һәм бераз туфрак тутырды. Кисәсеннән чырпы алып оста гына кабызды да, алабутаны 1-2 суырып, курык йөткерергә тотынды. Буразна башына менеп җиткәч, Вафа янә бер кызык уйлап тапты. Хәзер трактор арбасына менәбез, дип шылдады мин колакка. Нигә менәбез анда? Соң тулган чиләкләр алып торырга инде. Үзләр генә алалармы ни? Тинтәк. Орызлар бит безнекеләр. Әйдә. 5 минуттан без пыты арбасында идек инде. Мин йөгерә төрле аклак чиләкләр алып торам. Вафа санап бара. Төшке юлга туктаганда мин дә Вафадан күп нәрсә үзләштереп өлгергән идем. Мәсәлән, bir aşık ağızның çilәген трактор арбасының юлына куясың да, көпшек оны жайлап кына топтап китә. Чиләк урынына яссы кулай кисәге генә кала. Яисә ерактан торып, берсенең маңгайына ук бәрәңге бәрәсен. Төшке юлда Вафа кесәсеннән ок таш чыгарды. Карбин. Разведкага барган партизаннар кебек, 2 уйга буйна төшеп киттек. Кофилде ермәкче иде. Вафа ияртмәде. Укытучы галәк диде. Юл буендагы бер иске шешәгә су тутырып, карбинны шунда тундырдык та, башына агач бөгетеп куйдык. 10 минут узды, 15. Шортламый, сызырган чыйылдаган таш та юк. Менә булай әйтергә кирәк аны. Дип Вафа шәне булгата башлаган иде. Малай, баба! Вафа уң кулын марлыга ура бири хәзер. Авырта ди. Менә булай әйтәләр аны. Дип кулын бау белән муенына асып куйдым әле. Алай җайлырак иш. Шулаймы?
Menemeni, buğdunanım, iyisileri, soğu, neydibe, ha babanın, sen ise boğu, basısıp kimyeninin, melek, kırıpısın, imatum, emnikeyin, tutun dosavan kosun. Soyan kızım seni, Dağın seni. Ölümde bulungun, çoktan zırhım seni. Dağın topuk sada, yine dağın çıkınızım. Unga sandaki yıkılım, yok koyun doğruzum. Hey belli hey baby. Borun zaman, kulağın dipir baba. İş bolası bulğan, işisi de molay. Tik uzarı alar, da tuturmağın ağır. Birsin haman, su kan, kurlağın ağır. Baba yeğitken, şolay ayrım yaşasağız, hiç uyuşmasağız, hem birleşmesağız, düşman sizni jingil sındırır da taşlar, örnek alağız mene, Sibirkiden yeşiller. Jingu beylem, yol sayın beylem, itmeye kalkmıyoruz. Şinkanın yeni beylem, ikentekin olmuyoruz. Babamlarının bu yankı, şuna kadirlerimizde. İmadur beylem, Muhammed, utağı ili bizde. Jingu kine bilen sizine kutluyu başın kumulden. Tabiret taşatlığından şal şeşekler kumulden. Савы шақта оқытқанда мені халфа, рахмет аңғар. Үйретті бір яқшы нәрсе. Субханалла деп әйту тиіш дейді, бір мән яңа ғана туған айны көрсе. Шол заманнан бірлі айның тұлғанына, һәм де көпшәк түсі алтын тұлғанына, қарап көңілім менім хайран қала. Диям шында, субханалла, субханалла. Бу әйтуім хайр менім ғадет кіне, бу бір түрлі болған дини әдәп кіне. Бір уақытым бар. Шын көңілімнен оқим мұны. Халифәм, яусын сиңа хаман рәхмәт кіне. Менә нәрсә? Күрәм бәғзен сөйгәнемне, көннәр, төннәр ғышқы бірлән кигәнемне, халифә шунда минем телем тутлыгалыр, эшкә кушам тагын шулык белгәнемне. Тулган айга охшаш, йөзе башаның, яңа тулган айга охшаш кашаның, кара күңле минем хайран кала диям, шунда субханалла, субханалла. Әгәр күрсә шул матурны, хайны диннәр? Гади генә кытбет диннәр, шәмсет диннәр. Субханалла дию кайдалыргасың, укымаганалар. Бер нәрсә белмиләр әйе? Әгәр хәлфә миндә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби. Мин гыйрфансыз. Ай-ай! Бигрәк матур, шокынган кыз! Алға күн шығышыннан, оңға күн ортасыннан, артқа күн батышыннан, солға түн ортасын аша. Архон енесі язмаларынан. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Мин киткәч тә сезгә калачак. Ақтарылып бұлыт киләчәк тә, ойып явашак. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Татар халқы сыйыр савашак,
һәм вакытлы түрәләре аның иман шартын тартып алачак. Мин тәгәрәп үскән үзәннәрнең уртасыннан инеш агачак. Шул инешне бетерергә үчегеп, Мәскәү тагын канун табачак. Бушлат кигән татар балалары шуны үтәп хәлдән таячак. Уйламагыз, мондагылар безне аяр диеп, аямаячак. Үз телләрен белмәс малайлары калдырачак безне таякка. Шундый хәлдә милләт ничек инде тәпи китсен, бассын аякка. Бауырларга, бөерләргә сауды, баш миенә каннар савачак. Архон инесейдән калган язма күрсәткәнчә, 4 як калачак. Шундый чагы бүген яшәешнең, шундый чагы бүген дөньяның. Күпме телләр, күпме илләр, әнә кыйбла итеп яши 4 ягын. Заман кырыс, заман үз дигәнчә, бер кавемне аямаячак. Бу түрәләр кырсак мәнфәгатен үтәячәкләр дә, таячак. Үпкәләдем диеп, үпкә сынып, авыз ачып, татар калачак. Һәм 4 ягы кыйбла булганнарны бер заманда аямаячак. Шыгырым тулы комиссия өстәл түрі. Тәхетендә хөкем йөртә тинтәк бүре, сул ягында йоклый аю йөнтәскире, бөгелә сыгыла төлке йөри, алтын тире. Шул вакытта барча кышкырт тынып калды, җиддиләрдән җиддирәк эш башланды. Беркетмәдә рәсми сүздә пәйда булды. Ник ошамый безгә Сандугачның җыры? Сандугачның буе кыска, жыры озын, гармония кайда монда, диде кызгын. Сайравында аның нинди мәгънә булсын? Диапазон дигәнендә яшен суксын. Зәңгәр күктә бездә ясыл кышлар барда, вак төякләр нигә кирәк? Диде карга. Әйтте төлке. Күңел бозып, жыр-жырларга, эш пышырып, йөрмәсен ул бу урамда. Аю әйтте үзен бик белдекле санап. Аяк барда, Сандугачка нигә канат? Йөрсен әле безнең кебекләргә карап, куакларда үскән җимешләрне санап. Шыгардылар кырыс итеп карарны бик. Сандугачның җыры шиксез зарарлы дип. Тормышта да мондый хәлләр еш очрый бит. Бер остадан 100 сәләтсез йөри көлеп. Құдайны күрдім. Чымда. Бұтавай сұрау бире. Негәдей ғұмыр итәсің, қатынсыз нейсіз гіне. Бұяғың бәлкі сеніңдей бағыладыр фатир білән. Оптимистлар шағына Құдайға жауап берем. Фатир немейтем керексе шамалар литфон табай. Жылмай Алла. Но сенді билләғи ғаман салды. Көрәм ішті, миңа Алла. Сигарат жоқтығында. Пионерда, комсомолда, hamda башқа түгілге кабинет айбәт Құдайның музыка ойнап тұра. Нұғайын Жихановны қыдыр, дүбірде шатырғына. Біләм мен, сенің тігіңдей жердәгін қиялғына. Әбенім қызлар, көрерсің барсы да реал мұна. Кино йылдызлар шекілі жер қызы шәп болса да, жүрәгі бет Шіріке абсолютный пустата. Сиңады Құдай фатирны ұжмақтан өзім берем. Ваннасы, газы, суы әм 70 хур қызы білән. Бір өзіме 70 ау ме? 70 ау.
Кытымышты. Я Құдай кіртмә мені демеш баққа, пожалуйста. Қаужама, еңелік таныш көр құрның түсін несін, шақырып кетірді Құдай, 70-нің біріншесін. Голливуд йылдызларының ең шәбі шекеллісін. Келді құр, нәк стиля көп әдепсіз екен фақыр. Алланың өзі янында папирустарда кәфір. О, құрмаса құрның ярайсы, іштәлік яғы ләкин, шулай да мұна мен әйтәм, сөйләтіп сынап қар. Мен аңа, Михал, тәти қыз, дегеш, ширқанып қына айтты бұл, я татарский белмәс. Құдай мен әйтәм, құрың біздің шәбілмей екен, нешлермін дейм, мен бит бары дейм, татарша ижат едім. Сен мені зинхар Құдай дейм, Қозанға қайтарсана. Жер қызы вузда оқиған бейі татаршада, туқайыны оқи алырлық түгіл дә білімнәрі. Әлиф баврас түзелсе оқида білір әлі. Тирге шалла, алайса бар, йұртсыз яша дурак. Білмей ол, білмей, туған ел, туған тел менім тұрап, қәрли Алла, алайса бар, жерде яша имгак. Әмина, тілім юг екен, үшмақың неге керек, ей туған тіл, ей матур тіл, әткәм, әнкәмнің тілі, көпте де көп нәрсе көрдім. Сен туған тіл арқылы, сен туған тіл арқылы. Yer kubul, diller kubul, tağını
Қадірлі достар, Татарстан Республикасы президенті қоршындағы татар тілін соқлау һәм үстіру мәсьәләләре комиссиясы һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы оештырган татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның беренче татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләренең гала концерты тәмам. Татар сүзе конкурсының гомере узын булсын. Татар сүзе бәйгесендә катнашырга теләп, аудио һәм видео язмаларын юллаган һәр бер нәфис сүз остасына, нәни балаларга, аларны өйрәтүче әти-әниләргә, тәрбиячеләргә, укытучыларга чын күңелебездән олы рәхмәтебезне юллыйбыз. Һәм әлбәттә инде сезгә бүгенге концертка килгән тамашачыларга да зур рәхмәт. Татар сүзе тормышыбызны бизәсен, сәхнәләрдә ешрак яңгырасын. Хөрмәтле җиңүчеләрнең барысын да сәхнәгә чакырабыз. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, шуның белән бүгенге кичәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Барыбыз да сау-саламат булыйк. Яшәсен татар теле, яшәсен татар сүзе!